Исәнмесез укучылар, алдагы онлайн дәрестә без сызыкча тигезләмәләр системасы белән таныштык. Ә аларны ничек чишергәсең? Әгәр дә математикада яңа мәсьәлә очраса, кагыйдә буенча аның чишелешен инде таныш булган мәсьәләгә китерергә тырышалар. Шуңа күрә ике үзгәрешле сызыкча тигезләмәләр системасының чишелешен бер үзгәрешле сызыкча тигезләмәләр чишүгә ничек итеп китереп булганын карап китербез. Ә бер үзгәрешле тигезләмәләрне без инде чишә беләбез. Әлеге тигезләмәне чишик. Системаның беренче тигезләмәсендә y үзгәрешлесен x аша күрсәтик. Димәк, моннан чыгып y 2x минус 8-га тигез. Ә хәзер әлеге системаның икенче тигезләмәсенә y үзгәрешлесе урынына 2x минус 8 аңлатмасын куйык. Әлеге системада икенче тигезләмә бер үзгәрешле тигезләмә булып тора. Аны чишик. Башта җәяләрне ачабыз. 2 белән 2x'ның тапкыр чыгышы плюс 4x. 2 белән минус 8'ның тапкыр чыгышы минус 16. Тигез була 5. Охшаш буганнарны берләштерәбез. 3x белән 4x'ның суммасы 7x минус 16 тигез 5. Демәк, x'ның кыйммәте 3-ка тигез. Әлеге x'ның кыйммәтен 2x минус y тигез 8 тигезләмәсенә куеп, y-ның тиңдәшле кыйммәтен табыйк. Демәк, безнең x 3-ка тигез. Y-ны табыр өчен 6-дан 8-не алабыз. Демәк, y-ның кыйммәте минус 2-га тигез. 3 һәм минус 2 саннары пары әлеге системаның чишелеше булып тора. Әлеге системаны чишкәндә кулланылган бу ысул алыштырып кую ысулы дип атала. Ике үзгәрешле сызыкча тигезләмәләр системасын алыштырып кую юлы белән чишкәндә, беренче, системаның нинди булса бер тигезләмәсеннән үзгәрешленең берсен икенчесе аша күрсәтәләр. Икенче, системаның икенче тигезләмәсенә бу үзгәрешле урынына табылган аңлатманы куялар. Өченче, килеп чыккан бер үзгәрешле тигезләмәне чишәләр. Дүртенче, икенче үзгәрешленең тиңдәшле кыйммәтен табалар. Тигезләмәләр системасын чишүнең тагын бер ысулын, кушу ысулын карап үтик. Системаларны бу ысул белән чишкәндә, алыштырып кую ысулы белән эшиткәндәге кебек үк, без бирелгән системадан аңа тигез көчле булган һәм тигезләмәләрнең берсе бер генә үзгәрешлене эченә алган башка системага күчәрбез. Әлеге системаны чишик. Бу система тигезләмәләрендә y янындагы саннар капма-каршы саннар булып тора. Бу тигезләмәләрне сул һәм уң кисәкләрен буынлап курсак, бер үзгәрешле тигезләмә килеп чыга. Демәк, 7x белән 5x'ның суммасы 12x минус 2y белән плюс 2y-ның суммасы 0-га тигез. 27 һәм 33-ның суммасы 60-ка тигез. Әлеге системадагы кайсы булса тигезләмәне, мәсәлән, беренче тигезләмәне 12x тигез 60 тигезләмәсе белән алыштырсак, алдагы система килеп чыга. Барлыкка килгән система алдагы система белән тигез көчле. Әлеге системаны чишик. Беренче тигезләмәдән 12x тигез 60 x үзгәрешлесен табабыз. 60 бүләм 12. Демәк, x безнең 5-ка тигез. X үзгәрешлесен икенче тигезләмәгә куйсак, y үзгәрешле тигезләмә килеп чыга. Демәк, безнең x урынына 5-не куябыз. Y үзгәрешлесенең кыйммәте 4-ка тигез. Демәк, 5 һәм 4 саннары пары әлеге системаның чишелеше булып торалар. Ике үзгәрешле сызыкча тигезләмәләр системасын кушу ысулы белән чишү өчен, беренче, үзгәрешләрнең берсе янындагы коэффициентлары капма-каршы саннар булырлык тапкырлаучылар сайлап, системаның тигезләмәләрен буынлап тапкырлыйлар. Икенче,
Системаны тигезләмәләрнең уң һәм сул кисәкләрен буынлап кушалар. 3. Килеп чыккан бер үзгәрешле тигезләмәне шишәләр. 4. Икенче үзгәрешленең тиңдәшле кыйммәтен табалар. Бүгенге онлайн дәрестә без 2 үзгәрешле сызыкча тигезләмәләр системаларын шишу ысулын карадык. Шуның белән теория өлеше тәмам. Сау булыгыз!